Сәлем, бу лимон мин гүзәл һәм бу чыгарылышта без Моргенштернның татуировкалары Казанда яңа метро станцияләренә исем сайлау актанышта кабер зират темасының дәвамы һәм 2021 елда россиялеләрнең нинди китапларны күпләп сатып алуы турында сөйләшербез. Хәзер мөһим искәрмә видеоны карый башлаганчы лайк куярга онытмагыз һәм хәбәрләргә үзегезнең фикерләрегезне мәҗбүри рәвештә калдырасы. Шулай ук әлеге каналга язылсагыз һәм бу видеоны дусларыгызга җибәрсәгез, мин бик шат булырмын. Димәк, киттек. Моргенштерн һаман тынычлыкта калдырмыйлар һәм аны янәдән наркотиклар пропагандасында гаепләделәр. Әмма монда ни гаҗәп сүз аның җырлары һәм ул биргән интервьюлар турында түгел. Моңарчы хәтерләгән булсагыз, аның җыр текстларындагы ойрым фразаларга бәйләнгәннәр иде, наркотиклар пропагандасы дип аңа эш кузгатканнар иде. Хәзер сүз бөтенләй башка әйберләр турында. Шоллы полициясе, Ходай белсен кая монда шоллы килеп чыккан, Моргенштернның татуировкаларына бәйләнергә булган, ягъни аның күкрәгендәге, монда фотография булыр дип уйлыйм, күкрәгендәге киндер сүрәте, бер үлән сүрәте киндергә охшаган дип әйткән, киндер канапля инде. Ул охшаган түгел инде, ул канапля һәм бу аларның сүзләренчә пропаганда наркотиков. Һәм алар хәтта ботаник экспертлар да, белгечләр дә яллаганнар. Менә бу мәсьәләне тикшерү өчен күз алдына китерә аласызмы? Кешеләр инде мәгънәсез эш белән шөгыльләнәләр кая вакыт. Мин күз алдына китерә алмыйм, ботаниклар ничек шөгыльләнәчәкләр моның белән. Әйе, бу канапля. Всё, бетте, эшне тәмамладык. Һәм Моргенштерн гаепле булып чыгамы инде. Һәм бу шундый шушы экспертларга, ботаникларга була инде миннән киңәш, бәлки сез шул биология китапларын язган кешеләрне дә җаваплылыкка тартырсыз. Алар бит инде канапляның сүрәтен куялар. Бу бит инде шулай пропаганда булып тора. Нәрсәсе белән аерыла бу ситуациядан. Һәм беләсезме, мин инде менә алдагы чыгарылышта оскорбление чувств верующих турында сөйләгән идем. Аны корал дип, аерым кешеләрнең кулында корал дип, билгеле бер максатларны тормышка чынга ашырыр өчен. Һәм бу пропаганда наркотиков дигән нәрсә дип әйтим инде, матдә дә шул ук корал кемнәрнеңдер кулында, чөнки менә әгәр дә кешенең тәнендәге татуировканы ниндидер пропаганда дип атап була икән, анда бернинди текст юк, бернинди чакыру юк, бернинди гамәлләргә. Димәк, теләсәң инде сүрәтне, бик теләсәң, әгәр дә синең бик шундый көчле теләгең бар икән, пропагандага тартып китереп була һәм кешене гаепле итеп калдырып була, бик җиңел. Менә бу пропагандага килгәндә, хәтерләгән булсагыз, нәрсәдән башланып китте бу әйбер? Лига безопасного интернета дигән шундый бер берләшмә бар. Аның җитәкчесе шундый бер бик кызыклы персонаж Екатерина Мизулина дигән. Һәм алар ниндидер шикаятләрне тикшереп, анализлап, шундый эшләр кузгаталар. Һәм ниндидер шикаятләр нәтиҗәсендә алар Юрий Дудька эш кузгаттылар пропаганда наркотиков дип, һәм Моргенштернга, һәм тагын берничә кешегә. Әлеге кеше турында күбрәк беләсегез килсә, кемнәр без куллана торган, без утыра торган интернетның никадәр нәрсәсе яхшы, нәрсәсе начар икәнен бәялиләр дип бәяләгәннәрен белергә теләсәгез, кемнәр моның белән шөгыльләнгәнлеген белергә теләсәгез, Ирина Шихманның «А поговорить» каналындагы Екатерина Мизулина белән интервьюны карарга киңәш итәм. Алдан ук әйтәм, аны карау бик кыен, чөнки бу кеше вообще каян килеп төшкән, үзенең нәрсә белән шөгыльләнгәнен бөтенләй белми. Әмма андагы үз фикер, андагы самомнение шундый дөрестлек өчен дигән әйбер бик көчле. Кыскасы, бик авыр булды карарга ул интервьюны. Мин сезгә карарга киңәш итәм һәм үзегезнең фикерләрегезне калдырсагыз иде. Әлбәттә, аңлыйм, Моргенштерн бик шундый спорный персонаж инде. Аңлыйм, әти-әниләрнең балалары өчен борчылуында, тик шул ук вакытта әти-әниләрнең үзләренең балаларны үзләре тәрбиялисе урынга җаваплылыкны башка кешегә күчерүгә әйләнеп кала инде бу. Чөнки Моргенштерн нәрсәдер җырлаганнан гына, әгәр дә сезнең балагыз ниндидер дөрес юлга кереп китми икән, сезнең тәрбиягез шул кадәр генә булып чыга инде. Һәм әлбәттә сорау туа, әгәр дә бала тыңлый икән Моргенштерн яки Инстасам кебек персонажны аңа ничек аңлатырга менә бу гамәлләрнең дөрес түгел икәнен. Аннан әлбәттә тыңлама, ярамый дип әйтүдән бала киресенчә ныграк кызыксына башлаячак. Миңа калса, бу ситуациядә әлеге кешеләрнең образ булуын аңлатырга кирәктер. Аларның ул сәхнә образы
һәм ул сәхнә образы аларга бик отышлы, аларга күп популярлык китерә, хайп бирә һәм әлбәттә инде шуңа бәйле рәвештә күп акча бирә. Нәкъ менә балаларга менә шул әйберләрне аңлатсалар, әтиәниләр, балалар үзләренең күз алдындагы пеленадан башка гына әлеге персонажларны кабул итә алырлар дип уйлыйм. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Сезнеңчә бу дөресме менә шулай татуировкаларга бәйләнү, әллә инде бу бераз гына теге русча әйтсәк перегибание палки ничек уйлыйсыз? Воронеж шәһәрендәге 103 номерлы мәктәптә башлангыч сыйныфлар укытучысы 4-нче сыйныф укучыларына сыйныф сәгате вакытында гаилә тормышы турында сөйләргә булган. Бер карасаң нәрсәсе бар инде бу теманың, тик барбер 4-нче сыйныф укучылары өчен гаилә тормышы темасы бераз гына әле иртәрәк кебек. Әз генә иртәрәк. Әмма аның күтәргән темалары турында сүз бара бирде. Укытучы үзенең лекциясын башлар алдыннан әлеге аудиторияда, ягъни бу сыйныфта тулы булмаган гаиләдән балалар да барлыгын искәртә. Һәм аның сүзләренчә, гаиләдә тулы булмаган гаиләдә үскән кешеләр нормаль кеше булып үсеп җитмиләр. Ягъни нормаль булган кешеләр, алар бары тик әтисе дә, әнисе дә булган гаиләләрдә генә үсәләр. Һәм бала әтисеннән әнисенә йөгереп йөри, ул беркемгә дә кирәк түгел, аңа беркем дә игътибар итми, һәм баласын үзе генә үстерә торган хатын-кызлар, алар бер ираттан икенче иратка йөгереп йөриләр, һәм кичкенә кызлары булса, алар аны күреп, алар да иртә анда ниндидер егетләр белән йоклап йөри башлыйлар. Кыскасы, әгәр дә син тулы гаиләдән түгел икән, синнән нормаль кеше чыкмаячак. Балаларга 4-нче сыйныф укучыларына укытучы менә шундый сүзләр сөйләгән. Ты папа не нужен, и мама практически ты не нужен. Тебе внимания не уделяют. И ты брошенный какой-то, ты начинаешь на всех огрызаться. Начинаешь быть злым на всех, на учителей, на взрослых. Ты начинаешь быть злым, потому что ты хочешь приспособиться хоть к чему-то, чтобы хоть кто-то тебе уделил внимание. Монда укучылар да нинди дип әйтим инде, прошаренный булып чыкканнар, чөнки бер укучы моны диктофонга яздырып, әтиәниләренә кайтып күрсәткән, һәм алар директорга бу диктофонга яздырылган әйбер белән, материал белән барганнан соң, укытучы белән хәзер тикшерү эшләре башланган. Аңлашыла инде, аны эштән куачаклар яки ул үз теләге белән китәчәк. Бу аңлашыла. Укытучыларны болай да эт көненә калдырдылар инде, дөресен генә әйткәндә. Болай да аларга хөрмәт дигән әйбернең х хәрефе дә калмады, укытучыларның эшчәнлеге нәтиҗәсендә түгел. Күпчелек гомумән җәмгыять, белем бирү системасы шуңа этәрә, укытучыларны хөрмәт тәрбияләү юк укытучыларга карата. Мин инде алдагы чыгарылышларда да бу турыда сөйләгән идем, 2022 еллык куллыгы кебек укытучының эше, һәм бу бик кызганыч. Әле җитмәсә, менә шундый кояндыр ниндидер ялгыш юллар белән укытучылыкка килеп эләккән кешеләр укытучыларның репутациясын тагын да төшерәләр һәм аларга булган эш томчы хөрмәтне тагын да киметәләр һәм бетерәләр диярлек. Бу бик моңсу, әмма нинди нәтиҗә ясап була инде бу лекция буенча әлеге укытучының? Ул укытучы, минемчә, үзе дә тулы гаиләдән түгелдер. Чөнки аның сүзләренчә, аның логикасыннан чыгып нәтиҗә ясасак, нормаль кеше менә мондый сүзләр сөйли алмый. 4-нче сыйныф укучыларына аларны шулай кимсетеп, түбәнсетеп, аларның психикасына нинди зыян салачагын белә турып, нормаль кеше менә булай сөйләп тормый. Димәк, бу нормаль кеше түгел, димәк, ул тулы гаиләдән түгел. Димәк, ул аның үзенең эчке ярасы, авыртуы һәм ул аны менә шулай укучыларга чыгарырга булган инде. Минем тормыш килеп чыкмады, сездә тулы гаиләдә түгел икән, сезнең дә килеп чыкмаячак дигән шикелле. Бу әлбәттә әлеге укытучыга аклау түгел, тик аңлавымча, бу кеше үзе дә бик яхшы, матур тормышта яшәмидер. Ни кызганыч, Актаныштагы зират, кабер җирләү яны темалары һаман тынычланмый, тынмый, ул әллә качан булган вакыйганың шлейфы әле озак дәвам итәр кебек. Ни кызганыч, яңадан кабатлыйм. Нәрсә килеп чыккан? Бер карасам, бернинди начар хәл килеп чыкмаган, әмма масса күләм мәгълүмат чаралары билгеле бер формулировкалар нәтиҗәсендә яңадан Актаныш халкы турында начар фикер формалаштыруга бер адым ясадылар инде. Кыскасы, Актаныштагы Иске Богады авылы җирлеге җитәкчесе Илсур Фаттахов шундый идея белән чыккан. Әгәр дә читтән килгән кеше, бу авылда яшәмәгән кеше, шушы җирлектә, шушы авыл зиратында кемне дә булса күмәргә тели икән, ул 5000 сум күләмендә салым түләргә тиеш әлеге авылга, авыл җирлегенә. Һәм бу акча зиратны тәртиптә тоту өчен, чистартып тоту өчен тотылачак акча. Моны ишәттә без дигән сораулар бик күп кушылды. Түбән без моны түбәндә шәһәр иттек, чөнки
Şehir yerlerinde karasağız 60-70 bin kişi kumule şu ziraat faydasına deyip ziraat boşluklarına şu 5 bin köleminde finansını topşırıyor. Hem bu ziraat başlığına topşırırlar bu akşam. Ziraat başlığı bunu rashodu etti. Şubun çaptıkta gereken bizden yeni bir invitarlar akşam etken işkirgen hem mana shularni oluştura hem o'zining kvartalniy отчетын kelib yerli o'zlarida bizning deputatlar ham ziraat boshliqlari bilan jiyilish bilan ham shunda отчет qo'yadi finansовый. Ну, bilmiyorum, benim ko'zallovimda bu bek normal praktika, bu dürüst praktika. Çünkü shahar yerinde ziraatda bir o'rin uchun 60-70 ming to'laganni avulda doimiy ravishda tartilib qarab turila turgan ziraatga sen qo'yandir kelib әзірге бәзір келіп, кішіні көміп кетерге тілейсің, һәм bu шулай да болсын. Менемше, bu бик нормаль практика, bu дұрыс. Әмма нишләптір түгел инде аңлашыла. Аны шулай итеп бұрып қойганнар, һәм аңлашыла инде комментарийларда яңадан Актаныш халкы Барзели, тегесе монсы. Һәм Актаныш халкы түгел, гомумән татарлар турында гомуми фикер формалаштыруга китерә. Һәм аңлашыла инде бу вакыйга нәрсәгә бәйле шулай ияреп туктамыйча гел яңартылып килә. Ул декабрьдә булган каберне кисү вакыйгасы. Ул шундый теге нәрсә дип әйтер, кейс дип әйтәләр мине аны. Күзәтергә кызык ул вакыйганы, чөнки аны бик нык кабатладылар, кат-кат әйләндерделәр, үстерделәр ул теманы, һәм шуңа бәйле бу шовинистлар өчен татарлар турында тискәре фикерләрне тагын да кат-кат яңартыр өчен шундый яхшы шәп мөмкинлек булды. Менә татарлар шундый националистик фикер белән яшиләр икән, алар шундый русларга, башка милләтләргә каршы икән, тегесе монсы. Гомумән менә ул мине өстендәге тузанны алып атсаң, аны бит инде ниндидер кешеләр эшләгән. Кешеләр мөһим түгел, нинди милләт вәкиле, ниндидер кешеләр эшләгән. Һәм ул кешеләр турында бөтенләй бер сүз юк. Һәм бу аңлашыла Актаныш җирлегенең хакимиятенең гаебе. Аны вакытында тотып алып, ул кешеләрне тотып алып, бу вакыйганы кулдан ычкындырмыйча тиз генә хәл итә сурынга, ничектер ниндидер сәбәпләр аркасында без белмибез, ул сузылган, бернинди карар кабул ителмәгән. Һәм бу турыда эте дә шәйнәп, хәзер гүзәл дә шәйнәп утыра менә. Хәтта президентка кадәр барып җитеп, президент үзенең фикерен әйтү, тәнкыйтен әйтүгә кадәр барып җиткәч, инде күпме сузганнардыр, алар аны белмим. Һәм бу ситуацияга бәйле әйттем, иң беренче чиратта андагы җирле хакимиятнең өстендә гаеп бар. Бу әлбәттә аңлашыла. Һәм шул ук вакытта мин менә узак уйлап йөрдем бу әйбер турында. Ялгышмасам, ул хатын-кыз үзенең ирен күмергә телиме ул аңа мулла әлеге зиратта, татар зиратында күмергә ризалык бирә. Әмма тәре куймаска куша. Тик ни өчендер алар аның сүзенә каршы барып тәре куялар. Минем күзаллавымда, мин дингә артык ышанмаган кеше буларак, миңа тәре бармы, юкмы, ай бармы, юкмы, минем әллә ни бер нинди фикерем дә үзгәрми, фикер формалаштырмый. Тик мин аңлыйм, дини кешеләр өчен бу әһәмиятле һәм мөһим атрибутика. Аңа әйтәләр, тәре куймагыз дип. Алар бу фикерне тыңламыйлар һәм үзләренчә эшлиләр. Менә бу акламый әлеге вандалларны, шушы эшне эшләп киткән тәрене кисеп киткән кешеләрне аклау түгел, бу бер-берсенә бәйле бер түгел, мин моны аерым карыйм. Син кеше җиренә киләсең, син кунакка киләсең һәм сиңа хөрмәт йөзеннән, ихтирам йөзеннән синең гозереңне үтәргә ризалык бирәләр. Син киреләнеп үзеңнекен мөгез чыгару була бит инде, мөгез чыгарасың. Һәм тагын бу хәл булганнан соң да кат-кат төрле массу күләм мәгълүмат чараларына барып, бу теманы үстерүне дәвам итәсең. Беләсезме, иң идеаль вариант нәрсә? Идеаль вариант ул крематорий. Чөнки бу планета өчен дә яхшырак дип аңлыйм инде мин, чөнки урын тотылмый зират өчен, кешене күмү өчен син аны яндырдың һәм син аның көле белән нәрсә эшлисең килә, шуны эшлисең инде. Зират үзе начар әйбер түгел, ул мин аңлыйм. Күп кеше өчен бу иң дөрес һәм иң идеаль вариант булып карала. Тик менә шундый дингә бәйле, милләткә бәйле, зират тематикасында каршылыклар чыккач, бик моңсу. Чөнки бу бит шундый вак әйбер атрибутика, ул әһәмиятле әйбер түгел, әмма ни өчендер аны менә шулай зурлап куптарып сөйләшергә яраталар. Менә шовинистик идеяларга килгәндә,
Müslüman ziratlарында каберләрне җимереп йөргәннән соң, аны бер массыз күләм мәгълүмат чарасы яздымы, 2 яздымы, аны яздылар да оныттылар. Беркем дә руслар, татарларга каршы дип, милләтчелектә гаепләп язмады. Ә монда кемдер тәре кисеп киткән, мин не обесцениваю хәзер бу ситуацияны, тик шулай да. Әмма аны шулкадәр зурлап, куптарып, кат-кат әйләнеп кайтып яздылар, һәм бу нинди нәтиҗәләргә китерүе аңлашыла, һәм нинди максаттан эшләүе дә аңлашыла. Сез нәрсә уйлыйсыз бу әйбер турында? Яңадан кире кайттык инде, бу онытылган әйбер иде, бик приятный темада түгел инде, тик шулай да нәрсә уйлыйсыз бу турында? Фикерләрегезне языгыз. Ниһаять, безгә сайлау мөмкинлеге бирәләр. Безнең кадерле һәм яраткан Илсур абый Метшин безгә 2027 елда ачылачак 4 метро станциясенә исемнәр сайларга тәкъдим итә. Анда һәрберсендә 3-4 вариант бирелгән. Без шул вариантларны сайлый алабыз. Без кайсы метро станцияләр дигәндә, ул икенче ботак метро станциясе. Ниләр, кемнәр? Тел белгечләре, сез моны хәл итеп уйлап бетерегез, ярыймы, минем пока вариантларым юк, шуңа күрә икенче ветка метро станциясе дип кенә әйтәм. Аның берсе Фучика урамы тирәсендә булса, икенчесе Мега янында, өченчесе Зорга янында, кыскасы 4 шундый метро станциясе 2027 елда ачылачак. Һәм менә мисал өчен анда нинди вариантлар бар? Миңа ошады бер вариант. Мега янында ачылачагына 3 вариант тәкъдим итәләр. Ул Тулпар, Альберт Камалиев һәм Яратам. Менә шундый 3 вариант бар. Метро станциясенә исем сайлаган вакытта, минемчә яхшы, әгәр дә ул әлеге җирлекне тасвирлый торган булса, ягъни логик яктан тиз һәм җиңел аңлашыла торган булса, мәсәл өчен. Мисал өчен, Кәҗә бистәсе станциясе бернәрсә турында да сөйләми инде, ул территория турында бернәрсә дә аңлатмый. Тик шул ук вакытта төрле милләт вәкилләре өчен җиңел яңгырашлы татар сүзе булса, шулай ук яхшы кебек. Мисал өчен, Яратам сүзе каян уйлап тапканнардыр алар аны, әмма ул миңа бик яхшы вариант кебек тоела. Чөнки Яратам рус телендә дә, инглиз телендә дә бер төрле чагыштырмача, бер төрле матур яңгырый. Шуңа күрә минемчә бу яхшы вариант. Сез ничек уйлыйсыз? Һәм бу әйбергә бәйле мине бик борчыган әйбер, яңа метро станцияләре ачылгач, алардагы яңгыраячак белдерүләрен дә кеше төсле итеп яздырырлар дип өметләнәм, чөнки Казандагы җәмәгать транспортында кайсы бер белдерүләр, ул просто менә кровь из ушей, монда русча сөйләп утырам инде. Котышкыч, анда бар бер апай тавышы, ул бик матур сөйли, ул бик төгәл сөйли, ә бар кайсы бер станцияләрдә менә котышкыч инде. Анда бер егет бар, ул әйтә, метрода ят әйбергә тап булсагыз, тиз арада полицияга мөрәҗәгать итегез. Ул шундый ниндидер мәгънәсез интонацияләр, ниндидер урынсыз паузалар, кем аны сайлап алган. Хәтта шулкадәр обидно, чөнки инглиз телендә яңгыраган белдерү яхшырак яңгырый Татарстандагы татар телендә яңгыраган белдерүгә караганда. Бу шулкадәр абсурд кебек. Һәм минем шушы урында тәкъдим, әгәр дә сезгә тавыш яздыручылар кирәк икән, үзе сөйләргә теләк белдерүчеләр кирәк икән, менә ул, пожалуйста, чакырыгыз мине. Мин бик теләп, бушлай сезгә яхшы итеп, дөрес итеп яздырачакмын әлеге станцияләрдәге белдерүләрне. Чөнки, йөрәк авырта бит, обидно бит. Һәм ул имәнлеккә бәйле, ник берсендә имәнлек ул, берсендә дубравная, ник ике төрле яңгырый ул. Ник ул Әмәт станциясе, анда берсендә метро, әлеге тукталышта, әлеге станциядә сез Әмәт станциянең тимер юл платформасына чыга аласыз. Ә икенчесендә итә Әмәт станциясенең тимер юл платформасына чыга аласыз. Бу, беләсезме, шулкадәр бу формаль як кебек, бу шундый обертка кебек. Тик чынлыкта бу обертка эшне күрсәтә, эшендә нәрсә икәнен күрсәтә. Татар теленә шундый Илмә такталарда булсынмы, менә шундый белдерүләрдә булсынмы, җиңел караш, әйдә ярый инде, былай да тегеләй дә ярый дип карау, ул гомумән татар теленә мөнәсәбәтне формалаштыруга китерә, минем күз аллавымда. Шуңа күрә менә шундый формаль әйберләрне дөрес төгәл итеп билгеләү дә бик мөһим. Бу бит инде административ әйберләр. Кыскасы, әгәр дә сезгә кирәк икән тавыш яздыручылар, рәхим итегез, мөрәҗәгать итегез, Гүзәл Закирова, мин сездән тәкъдимнәр һәм гаризалар, тагын нәрсәләр көтәм. Сез нәрсә уйлыйсыз бу турыда? Әйе, тавыш бирәчәксезме гомумән, әллә сезгә барыберме нинди исем кушалар анда? Бары безнең фикерне тыңлап тормыйлар дип уйлыйсызмы? Кыскасы,
Фикерлерегезне язырга онытмагыз. Россияда 2021 елда эзотерикага бәйле әдәбиятны сатып алулар 53%-ка орткан. Мында эзотерика дигәндә нумерология, нидер таро карталары, астрология ишәйберләр белән бер рәттән психологияның шундый шәнти бармагы янында тора торган аңлылык, ресурслар һәм шуның ише әдәбиятта күз алдында тотыла. Һәм сорау туа, ни өчен андый китапларны ешрак сатып ала башлаганнар? Бу тикшерүне уздырган Эксмо Арт төркеме һәм аларның сүзләренчә, аларның бер вәкиле сүзләренчә, бу менә мондый китаплар, эзотерикага бәйле китаплар кешеләрнең базовый нигез ихтыяҗлары белән эш итә. Ягъни кешенең бәхеткә, тынычлыкка, мәхәббәткә, уңышка тартылуы белән эш итә торган әйберләр. Шуңа күрә мондый китаплар популяр дип аңлаталар. Алар әлбәттә инде үзләренең клиентларының кәефен төшерә алмыйлар бит инде, шунлыкта нәрсә уйлаганнарын әйтеп. Шунлыкта минемчә барысы да бик гади, илдә ниндидер сәяси, икътисади катлаулы ситуация булганда кешеләрнең киләчәккә ышанышы кими, стабильлеккә ышанышы кими. Шуңа күрә алар җыен шундый мәгънәсез практикаларга, ниндидер йолдызларга, ресурсларга, кармаларга мөрәҗәгать итә башлыйлар. Иң кызыгы беләсезме нәрсә? Шундый эзотерикага бәйле китапларны күбрәк сатып алу белән бер рәттән дини китапларны сатып алу 30%-ка кимегән. Ягъни кеше дин белән кызыксынучылар кими, эзотерика белән кызыксынучылар арта башлаган. Менә ни өчен дини китапларны аз сатып ала башлаганнар? Менә монысын мин берничек тә аңлата алмыйм. Сез ничек уйлыйсыз? Монда безгә параллель дөньядан хәбәрләр килеп иреште. Япониядә танылган кукуруз тоякчыклары сатучы компания сатып алучыларыннан гафу үтенгән. Беләсезме нәрсә өчен? 42 ел эчендә беренче тапкыр әлеге кукуруз тоякчыкларының бәясен арттырган өчен. 42 ел буе алар әлеге кукуруз тоякчыгының бәясен бер итеп саклаганнар. Безнең акчага күчерсәк, ул 6 сумда 75 тиен булган. Һәм 42 елдан соң алар экономик ситуацияга бәйле рәвештә аны арттырырга мәҗбүр булганнар һәм хәзер ул 8 сумда 10 тиен тора. Минем әлбәттә инде ишеткән бар иде Япониядә кешеләргә карата хөрмәтне, сервис дәрәҗәсе, клиентларга карата мөнәсәбәтнең нинди дәрәҗәдә икәнлеген. Әмма бу шулкадәр милы һәм моңсу һәм шушы хәбәргә бәйле минем Гүзәлдән кечкенә сәер вакыйгалар сәхифәсенә кереп китәм тиз генә. Бер көнне генә чәчәк кибетенә бардым һәм мин анда бер атна элек алган розага, Кения розасына бер штугына бәяне 10 сумга арттырганнар. Ул 54 сум иде бер атна элек, хәзер ул 64 сум. Һәм бер кем дә минем каршыда гафу үтенмәде. Син бит Япониядә түгел, Гүзәл диделәр. Вот. Һәм бу бик моңсу. Шушы моңсу нотада мин елмайып сезнең белән саубуллашам. Шуның белән шул, бу Гүзәл, бу Лимон. Фикерләрегезне калдырырга онытмагыз. Сау булыгыз.